Хәйрле иртәләр, мөхтәрәм милләттәшләр. Россия буена таралган татар халкы миннән сиңа сәлам тапшыруын карарга әкренләп ияләшә башлады. Моның дәлиле булып безнең төрле өлкәләрдән килгән котлау хатлары тора. Бүген без Пенза өлкәсе Неверкино бистәсеннән Рәхмәтуллиннар гаиләсеннән килгән котлау хатын укып китүдән башларбыз. Яраткан тормыш иптәшем, кадерле әткәебез Руслан Мансурович Рәхмәтуллин. Син бүген үзеңнең туган көнеңне каршы аласың, дип язалар хатыны Лилия, балалары Әмир һәм Алиночка. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балаларыбызны үстереп яшибез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөйер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Кадерле әткәебез, без әлегә бәләкәйләр, олы теләкләр теләргә хәлебездән килми. Тик шулай да без синең эштән өйгә кайтканыңны сагынып көтәбез. Синең көчле кочагыңа кереп, иркәләнүе үзе ни тора. Әткәебез безнең, газизыбыз, котлы булсын туган көннәрең. Исән имин яшә әнкәй белән, имин уссын һәрбер төннәрең. Хөрмәтле Руслан Мансурович, яраткан хатыныгыз Лилия, балаларыгыз Әмир һәм Алина сезгә бүләккә матур җыр йыллыйлар. Туган көннәрегез котлы булсын, бәхетле булып яшәгез. Ашып күңел пәрдәсен, ягымлы
Электрон хатлар арасында кабат иске кулаткада гомер кичерүче Әлфия Дамировна Ханбековага тагын бер котлау хаты бар. Аны үткән туган көне белән тормыш иптәше Сәмәт Билалович, кызлары Диана, кияүләре Марс, оныгы Эмиль, әтисе Дамир Ислямович һәм әнисе Рәшидә Искәндәровна котларга булдылар. Яраткан хатыным, кадерле кызыбыз, газиз әнкәебез, сөекле бекәем. Рөхсәт ит сине гүзәл бәйрәмең белән котлап, иң изге теләкләребезне җиткерергә. Син бу дөньяга килүең белән бар җиһанны шатландыргансыңдыр. Шын мәгънәсендә олы хәрефтән лаеклы шәхес булып матур гомер кичерәсең. Син йөзебезгә кызыллык китермәгән балабыз. Ярата һәм яраттыра белә торган тормыш иптәше. Бар җаныңны кызганмыйча, төн йокыларын йокламый үткәргән газиз ана. Шын күңелдән шатлана белә торган сөекле әбекәй дә була аласың. Якыныбыз, сиңа безнең рәхмәтләребезне әйтеп бетергесез. Бу матур туган көнеңдә түбән генә башыбызны иеп, әле ярый син бар дөньяда дип әйтәбез. Якыннарның иң якыны, кадерле кешебезнең. Әйтәсебез килә бүген иң җылыларын сезнең. Матур бәйрәм, туган көне, каршылыйсың син аны. Аяз булсын күңел күгең, якты бәйрәмең таңы. Олы хөрмәткә күмәбез, рәхмәтләр бар укып. Гомерләрнең тәхетенә утыр әле син узып. Бәхеткәең ташып торсын, аксын саулык чишмәсе. Синдәй гүзәл кеше бүтән язмагандыр күрәсе. Кадерле Әлфия Дамировна, бу матур, җылы теләкләр үз дәвамын алда яңгыраячак җырда да табыр. Аны сезгә якын кешеләрегез бүләк итә. Рәхим итеп кабул итегез. Ялкыннан яралган, нур булып таралган, нидән соң ни гүзәл хатын кыз. Аңласаң син аны, аңларсың дөньяны, үтмәсләр гомерең һич ялгыз. Жырларда жырланган, югалмый кыяу
Ульяновск өлкәсе Зур Чирекле авылыннан безнең тапшыруга беренче котлау хаты килде. Чирекле шикелле авыллар Россия территориясында бик сирәк очрый, санаулы гына дип әйтсәк дөрес булыр. Өстәвенә, бу авылда тулаем бары безнең милләттәшләр һәм дин кардәшләребез яши. Шуларның берсе Бирюков Кәрим Сабитович бүген үзенең олы 70 яшьлек юбилеен каршылый. Аны чын күңелдән тормыш иптәше Фатыма апа, улы Хамид, килене Мөнзилә, оныклары Расим һәм Ислам котлыйлар. Кеше гомерендә юбилейлы туган көннәр еш очрый. Ләкин 70 яшьлек юбилей ул инде күпне күреп, күп авырлыклар аша үтеп, бихисап шатлыклар кичереп яшәгән шәхесләргә генә языладыр. Кадерле тормыш иптәшем шундый кешеләрнең берсе. Ул үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хөрмәт итәрлек әти, чын күңелдән яратырлык бабакай. Авылыбызда да аның абруй дәрәҗәсе биек. Аны барысы да хөрмәт итеп, абый дип кенә эндәшәләр. Кадерлебез безнең, бу юбилееңдә сиңа ниләр телик икән? Әлбәттә, иң мөһиме, Аллаһ Тәгалә никадәр язган гомереңә саулык бирсен. Тигез гомерләр язсын иде безгә. Әле тагын узак еллар төпле киңәшләрең белән бала аныкларыңа туры юл күрсәтеп яшә. 70 яшькә җиттең бүген менә. Сыкланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез без теләкләрнең иң зур бәйләмен. Бисмиллахны әйтеп, көнен башлый, дуга кылып ята төннәрен. Яшәсеннәр имин балалар дип, ул төшерми сорый көннәрен. Төбәтәйле баба инде хәзер, артта синең еллар күп калган. Эшли-эшли аяк кулларың да кадерлебез җитәрлек талган. Хәзер ял ит. Үсеп җиттек инде, бала аныкларың янында. Әнкәебез белән шатландырып яшәсәгез иде тагында. Хөрмәтле Кәрим Сабитович, кабатланмас юбилеегыз хөрмәтенә яңгыраган котлауларга без дә кушылабыз һәм әлбәттә музыкаль бүләк булып сезгә сәлам юллыйбыз. Değdirmişə jillər, yağmurlar, əti-ənilərini özümüzdə şulay yaşay alsaq idi güz urlab. Rəhmətlimin Xudayıma, rəhmətlimin hər günügə, əti-əni deyim də şu nasib olsun hər kimgə. Rahmetli
өзгәләнеп кала бәгырьләр. Әти әниләрне исән чакларында яши алсак иде кадерләп. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә. Әти әни диеп дә шу насип булсын һәр кемгә. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә. Әти әни диеп дә шу насип булсын һәр кемгә. Әти әни, әби бабай кирәк бит ул һәр кемгә. Насип булсын һәр кемгә. Хөрмәтле дуслар, бүген сезнең сәламнарыгызны иске кулатка, зур ширекле һәм инде әлбәттә Пенза өлкәсе Нивер кино бистәсенә юлладык. Алда сезнең котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Якыннарыгызга карата игътибарлы булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр хуш, сау булыгыз.